Hayırlı gün isemiz Edip gitkenşe benim tanışkan bizlere rayonlar Matsudaçılı bölüğü inspektora Rashid Ilgiz Ratovich bilan bizim indi 2021 yılda Oktanış rayonunda jide yong'in ışırağı tırkaldı. Şuşa jide yong'inin kurtusu bizim şahsi turapqa turib keladi, то есть частный domlarga turib keladi. Şuşa yong'inlar natijasida bizim bir kishi tan jarohati oldi. Bu indi bizim Şolmanarat avulunda орнашкан ООН-араклык хуҗалыгында. Нам причинасы неосторожность при курении булып тора. Неосторожность при курении в состоянии алкогольного опьянения. Андан соң инде әйтеп китәсем килә безнең соңгы вакытна пожарлар белән бик ой дип әйтсәм дөрес булмас. Прогреммели, грубо говоря, рәттән 3 пожар, бу инде пятница, воскресенье, понедельник, Әҗәкүл авылы, Шолманарат һәм инде Буазкүл. Соңгы яңгын булды безнең Буазкүл авылында. Яңгын нәтиҗәсендә безнең мунча зыян күрде. Безнең инде анализ показывает то, что күбесенчә безнең пожарлар барлыкка килә из-за нарушения правил монтажа электрооборудования. То есть безнең быелны түгелендә кыш салкынрак килде. Кешеләр инде безнең для дополнительного отопления используют электрические нагреватели. Каждый электрический нагреватель безнең это дополнительная сеть на нагрузку. Без инде менә рейдлар барышында караштырып китәбез, кемнәрнең йортларында электр состояниесе, электр чыбыклары состояниесенә инде иске йортларда ул инде бик битараф состояниедә, вплоть до того, что күренә алюминий чыбыклардан эшләнгән электр линиялары. Бу инде иске способ дип атала. Безнең күптәннән инде бакыр чыбыклар куллана. Бу инде менә бу шул алюминий һәм бакыр чыбыкларны бергә катнаштыру барлыкка китерә безнең переходное сопротивление, из-за чего то, что безнең инде алюминий һәм бакырның инде разное сопротивление, только проводимость разная. Бу безнең тоже является источником пожара. Мәсәлән, безнең Әҗәкүлдә инде 2 янгын булды. Икесе дә из-за нарушения правил монтажа электрооборудования. Беренче очракта инде йорт иске иде, 70-нче елгы йортта инде шушы осмотр вакытында без инде күрдек, то, что эти линии электропередач, они очень в плачевном состоянии. Алда есть и одножильные, многожильные, алюминиевые провода. Алар барысы да путем скрутки эшләнгән. Шулай ук инде икенче пожарда инде безнең линиялар бакыр чыбыктан эшләнгән, ләкин анда да инде скруткалар бар. Скруткаларның начар ягы инде ул со временем ослабевает, то есть в них уже теряется контакт, начинается этот нагрев изоляции инде, изоляция из-за нагрева разрушается, тем самым происходит короткое замыкание. Поэтому когда проводят монтаж электропроводов, уланрак керек зажимы, и припаивают. Мында инде күреп торганча авыл башкаларына түгел фельдшерский пункттан представительләр бар. Бәлкем алар не знакомыдыр безнең состояниегә Октанышта. Оперативная обстановка по пожарам аларга җиткерәсем килә. 2020 елда Октаныш районында 52 янгын очрагы теркәлде. Шушы янгыннарда 6 кеше тән җәрәхәте алды. Һәм инде 2 кеше һәлак булды. Шулай ук инде безнең статистика показывает, что гибель людей в основном происходит в ночное время. Так, бу 52 пожар безнең районда инде 30 меңгә якын кеше яши инде. 52 пожар, если поделить на душу каждого человека, это очень маленькие процентное соотношение килеп чыга. Даже авылларга белсәк тә, күбесенчә кеше безнең инде уйлый, миндә пожар чыкмый, миндә пожар булмый дип. Шуңа, чтобы оценить полный масштаб пожаров, мен сезгә Татарстан Республикасының статистикасын, оперативной обстановкасын җиткерәсем килә. За 2021 год кына, это январь-февраль, мартның 16-сына Татарстанда ел башыннан башлап 782 янгын очрагы теркәлде. Шушы янгыннарда 50 кеше тән җәрәхәте алды Татарстанда, һәм инде 49 кеше һәлак булды. Шуның икесе бала. Как видите, цифры очень большие.
Біздің енді профилактик яқтан жилище 2020 операциясы бара. Бұл енді өткәрілі на основании решения КЧС ИПБ. Ол енді 26 январь күні шықты ол решение. Целью данной профилактики біздің является енді как подворовый обход граждан, так и проведение сводов граждан. Бұл подворовый обходлар вақытында біз енді гражданларға жеткіреміз яңа қорқынышты талаптарын. Жеткіріп кетеміз оларға. Біздің, как показывает тоже вот анализ, то, что даже многие люди не знают телефоны ближайших экстренных служб, ИЗДАВИР, ИЗДАИК, ИЗДАШ, даже вот эти элементарные правила не знают. Это очень плохо. Это показывает, какое качество проведения данных профилактических мероприятий. Поэтому на это акцентирую внимание, на качество работы, не просто для галочки, то есть людям надо объяснить. Андан соң енді біз езді үшінші яңын сақшылы бөлігінен қамшылай ойында ойрым посттардан, это отдельные посты, которые біздің бар Ойсар ауылында, Әнәк ауылында, һәм енді Татарсуық ауылында. Андан енді біз ішшілеріні закрепили әрбір ауылға. Шуңа күрә ауыл башыларына müraҗәгать итәсем килә, чтобы содействовать әлеге эшчеләргә проведение подворовых обходов, то есть созвониться с ними, алар белән совместно үткәрергә подворовые обходы. Также целью данного профилактического мероприятия является не только работа по уже установленным спискам проживания многодетных семей, проживания престарелых, мест проживания престарелых граждан, мест проживания неблагоприятных и социально опасных граждан. Также у нас целью данных профилактических мероприятий является выявление новых мест проживания групп людей, которые относятся к такой группе. То есть не просто уже список бойынша а выявляем новых людей. Алар белән тоже әңгәмә үткәрәбез. Һәм инде безнең основной чара булып профилактика булып тора. Шулай ук кешеләргә автоном пожарный извещательләрне кирәклеген аңлатып китү, эффективность установки автономных пожарных извещателей. Бу эш белән инде без 2020 елның азагыннан актив башлаган идек. Активность яхшына проявляция иткәне. Әгәр дә кайбер авыл советлары инде бер ай эчендә 100дән артык автоном извещательләре куйдыртты. Бу яхшы цифрлар, ләкин инде әйтеп китәсем килә, активность упала. Әйтеп булмый то, что 100% бөтен кешедә извещатель бар, но активность упала. Надеюсь, это то, что активность была чисто не для галочки была. Шуңа күрә продолжаем работу. Автоном пожарный извещательләрне кую буенча, кешеләргә аңлату буенча, безнең тарафтан без инде СМИ аркылы, телевидение, радио аркылы постоянно халыкка җиткергә тырышабыз. Кирәклеген әлеге извещательләрнең, шулай ук инде выкладываем информацию башка районнарда. Бу извещатель срабатывает дип кешеләрнең вакытына эвакуация иткән случайларында стараемся выкладывать. Бу установка автономных пожарных извещателей по всему Татарстану бара. С каждым днем случаев, когда происходит сработка данных извещателей, из-за сработки данных извещателей кешеләр коткарылган шаклар инде безнең көннән-көн арта. Татарстан масштабын караганда. Шуңа аңласак идек, әлеге извещательләр күбрәк булган сайын, без инде Актаныш районында пожар нәтиҗәсендә тән җәрәхәте яисә үлүчеләр санын кимитә алыр идек. Шул әйтәсем сүзләр, сораулар, мөрәҗәгатьләр, тагын әйтеп бетерәсем бар. Безнең инде кыш азакка килә, яз аена кирип барабыз. Яз аена түгел инде, язга чыга кирип барабыз, көннәр җылына башлый. Безнең инде основная проблема, что кыз көне, что яз көне, ул инде чүп ягу, үләннәр ягу. Әлеге инде безнең 390-нчы постановление бар правительства Российской Федерации. Быелдан инде яңа кирде, яңа постановление, 1479-нчы постановление. Бу постановлениедә инде алай үзгәрешләр бик юк. Күбесенчә пунктлар алып ташланды, күбесенчә пунктлар переделались инде. Чүп ягу мәсьәләсенә килгәндә, шулай ук инде бик күп гражданнар безнең белми ягу куркынычлы таләпләрен. Шуңа вкратце гына җиткереп китәсем килә. Какие требования пожарной безопасности бар, чүп якканда безнең инде яңа постановление буенча инде
противопожарный режим боюнча шүп ягырга ярый только инде. Әгәр дә расстояние инде, то есть 50 метров от ближайшего объекта, специально отведенное место солярга кирәк инде, чтобы именно 50 метр булса от ближайшего объекта. Шулай ук инде шүп якканда инде булырга тиеш первичное средство пожаротушения, ким дигәндә 2 чиләк су булырга тиеш. Шулай ук шүпне инде шүп якканда карап торучы булырга тиеш. Ул кешенең средства связи була тиеш, сотовой связи, нәрсә кирәк, әгәр дә инде пожар булса, тиз арада позвонить в службу пожарную часть инде һәм инде сообщить о пожаре инде. Шулай ук инде ППРда язылган, әгәр дә инде используется закрытый способ сжигания мусора, то есть безнең бар бер кешеләрнең бакчаларында вот металлический конструкциядан эшләнгән мичләр, алар полностью закрыты инде, аларның дымоходлары бар. Әгәр дә андый способ используется при сжигании мусора, то разрешается уменьшать расстояние до ближайших объектов до 5 метров. Аннан соң инде безнең авыл башлыклары шүп яндырганда инде әлбәттә безгә хәбәр бирәбез, что сезнең никакой анда бесконтрольное сжигание мусора юк, все под контролем. Шуңа күрә напоминаю вам, ППР үзгәрде. Әлбәттә инде сезнең контрольное сжигание мусора происходит согласно приказу, то есть сез распоряжение чыгарасыз, куясыз техника, куясыз специально отведенный кешеләрне, алар белән инструктаж үткәрәсез һәм инде әлбәттә инде безгә информацияны җиткерәсез. Шушы көннәрне без инде шүп ягабыз дип инде нәрсә кирәк. Беренчедән халык шалтырата башлый, нәрсәдер яна дип, это раз. Во-вторых, инде безнең бар спутниковое обследование территории, термоточка дип атала инде, то есть на выявление термических точек. Яз көне җәй көне даими рәвештә термоточкалар кирип тора, термоточка сработка бирә, когда сез инде начинаете сжигать траву на больших площадях. То есть безгә Казан звонитта, bizdan сорыйм, шушы координатлар буенча уйланена причины. Это контрольное или бесконтрольное сжигание. Шуңа күрә моны бер онытмаска иде. Внимание обращать на источники противопожарного водоснабжения. Буларга керә безнең пожарные гидранты, керә водонапорные башни, керә пожарные краны, җәйге чорда керә еще пирсларда. Кышкы чорда әлбәттә инде булырга тиеш алар кардан чистартылган, әлбәттә булырга тиеш указательләр, һәм инде сез 100% должны владеть информацией, ул гидрант эшлиме, кайда урнашкан һәм нинди состояниедә икән. Аны тоже онытмаска иде, кыш үтеп бара инде, шулай да әле пока кайбер көннәрне карыйба, менә шуңа внимание хочу обратить. Бүгенге көндә безнең Яткер проекты буенча авыл башлыклары өйдән өйгә үзләре дә йөриләр, команда белән бит инде группалап согласияләр алу буенча эш бара. Менә шунда әгәр дә безгә сез конкрет артык сүз булмаган, менә таләпләрне нинди булырга тиеш, нәрсә булмаска тиеш бирәс икән, менә шуны массовый таратырга кирәк дигән фикердә торам. Аңладым. Методические рекомендации памятки дигән. Памяткалар. Яра ансын инде безнең инде WhatsApp'та группа, авыл советларына постоянно информация җиткереп торабыз. Шушы группа аркылы инде якын тирә арада инде әлеге памятканы инде персонализировать итеп инде эшләп сезгә җиткерәбез. Ордовский вариантта якын тирә арада дип торам. Аннан соң инде үземнең личный тоже мнение бар дип әйтим инде. Башкортстан Республикасында карап киткәндә безнең инде платежкалар кагазы бар бит. Платежка кагазлары артында ана бар Башкортстан Республикасында аларда есть памятка шушы платежка артында о требованиях пожарной безопасности. Әгәр дә безнең районда да андый әйберне карасагыз, тоншылыкның платежканы икенче ягы чиста бара. Искә алырбыз монсын. Номерлар, телефон номерлары белмейләр дигән әйбер белән килешәлмим. Чөнки bütün памяткаларда таратылган %12 номерларның бөтенесе дә язылып таратылган. СМС хәбәрләрегезне, МЧСтан республикадан килгән МЧС хәбәрләрне һәм телефон номерлары белән язылганнарны без барыбер группага бер туктаусыз куеп торабыз, атна саен куябыз, bütün авыл сайтларда куя, мин аны беләм инде. Чынлыкта да таныштырып куябыз. Бу теге авыл советына гына калмасын дип дисем килә. Аңладым, ишетеп